Әйе. Онда башлаймы? Şu 6 bilen yine diyesin ne indi? 6 yaş, 6 yaş. Yani. 6 yaş. Афарин. Аллаға шүкір. Rahmet, rahmet. Ойнап алайық әлі бір ойын. Аха. Сұраулар. Аха, орындығына тұтынды. Әйе. Болды ма, болмады ма деген рубрикамыз болашақ. Аха. Ойынымызды тезірек кішілерге болады, чүнки енді Рифат Ошыға тағы да кішілері бар бүгін. Соң бір айында келген әрі сұрауларды сөйлетейік, ойынымызды башлап жіберейік. Аха. Болды ма, болмады ма? Сеңа айтуға керек 1 минут давамында әйі, жоқ деген есейіміз болды ма, болмады ма? Şul sözlerini aytın. Шул сүздерді ансында текшеребіз. Ярый. Осында, демек, 1 минут вақытымыз кетті. Аха. Başlayayım Aline. Allah'a tapşırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Birersin sükken var mı Rifat? Var. Birersine rüşvet vergen var mı? Var. Türkümden birersine kovası kilgen var mı? Var. Fatının ardından düzeltken var mı? Yok. Birinci mezhebetin turunda bilişken var mı? La yok. Banditlerden ışraşkan var mı? Var. Striptiz bilgen var mı? Estağfurullah yok. Urlaşkan var mı? Var. Etkenin var mı? Siz bilesiz mi? Kim miydi? Yok. Zakon bilen problemler olan var mı? Var. Birisine de bildirmişe yılağan var mı? Bildirtip de bildirtmiş de yalan var. Batizga bedref kuruna baran var mı? Estağfurullah yok. Yok yok. Yani Bediref'e de vargan yok. Nitur Stopatiz'da. Fanatlarına hoşlangan var mı? Yok. Elektregen var mı birisi? Necik? Elektregen. Yok. Hem üzerine tekşirmeden bir reklam yasakan var mı? İnildi mi? Var ayda. Var. Münasebet. Sorular bir Öylesi mi? Yeşik var şulay. Birisinin sütken var mı? Kaç kişinin birisinin sütken var mı? Бар инде без бит инде адам баласы без кешеләр без фәрештә түгел теге монда радиога килеп кенә юк мин андый түгел мин түгел мин мотор ничек бар миндә бездә шулай кеше сез менә бөтенебез шикелле инде төрле вакыт була төрле шә була гел шаярып көлеп кенә дә утырасы килми ул теге эштән ниндидер кай вакытта күз тиюләр дә бар үз-үзеңне дә күрә алмаган үз-үзеңне дә сүккән вакытлар бар кай вакытта менә теге булып ала инде төркемдә дә без әйткәләшәбез но ул теге бер-беребезгә личностька күшеп түгел эшләр буенча тормышта да төрле хәлләр була инде булып тора теге Аллага шөкер кешечә нәкъ сездәге нәкъ бездәге шикелле Birisine rüşvet vergen var mı diye soruğa Aline'nin üzeri okuyun. Мен іштен генә беләсең нәрсә дип уйлап утырдым. Ярый әле бу сорауларны мин бирмим дип. ришвәт Мин менә ришвәт дип теге зур глобальный әйберләргә ниндидер әйбер юктыр ну тормышта бит инде күчтән эше допустим аны теге шоколады врачыннан милиция астагфирулlah тәүбә Koyulardan başlanabilir. шуннан ук инде әйе зачетта экзамены дигән шикелле аның барысына Aline'nin olmadı şey. астагфирулlah Шапа. шулай менә хәзер тем более белә инде ул Türkümden biresin kovası kilgen var mı diye sorular. бар дигәнмендер юк Бар диде, бар диде. кай вакытта үземне дә куып чыгарасым килә ни төште группадагыларны үз әйтәм бит үземне төрле вакыт була инде әйе теге гел бит инде балдамай түгел тормыш гел теге әлхәмдүлиллә зарланырлык түгел теге төрле вакыт була бит төрле чак була нишәтәсең теге суфиланып мотор сөйләп кенә утырдан әллә нәрсә үзгәрми була төрле вакыт була Türkümden birisi piyüşi, yeseyini bilmem ana bir fotoğrafı bir şey. Kimi olsa konsertka. килми калса ул бүтән килми дигән сүз инде килми калган кеше мин Салават абыйда эшләгән бит Салават абыйда эшләп мин интервьюда да әйткән бар инде 4 ел эшләү дәверендә 40 еллык тәҗрибә тупладым дип Салават абыйның шундый принцип бар инде безнең театрга эшкә килмисең икән эштә эшләп берип причина только смерть аны да справкасын үзең алып килеп бирергә тиеш үлдем мин дип Fatının ardından düzeltken var mı? Yok. Хатын артыннан күзәткән түгел, үзем артыннан да күзәтергә вакыт юк әле. Хатын гына минем арттан күзәтә. Instagram var. Хатын кызларның эше шул. Юк, шаяра гына инде кызык эшен әйтәм. Бер-беребез. Беренче мәхәббәт кайсысын әйтәсең сез? Иң беренчесе садиктагы. Садиктагысы белән хәбәрдә торабыз, аралашып торабыз. Почакта интернетта карап торасың, килбелеге бит фото сүзләр. О, ничек кечәгә там икән, тормыш корган икән дигән.
Әйенде ул бит инде ул бит үткәндә калган әйберләр бит. Аның өчен теге көяләнеп, теге борчылып, теге чәчне йолкып утыра торган әйбер түгел. Дус яшәргә кирәк. Беренчесе белән дә, икенчесе белән дә, өченчесе белән дә. Бандитлар белән файда очраш. Бандитлар белән обычно уфалашыр. Шымақтан сен келіп шықпайсың білмеймін. Жоқ ма? Но теге Екі бандит белән кергән Рифат үзләрен алар телохранитель. Алай булай җир чыкса дип тотып баралар. Шу китмәс. Шу китмәс. Әсәләр Владимирский тиз бигән бармы дигән сорау. Стриптиз бийген бар, стриптиз бийгәннәрен шул телевизор аркылы гына күргәндә бар әле минем. Теге шын стриптиз күргәндә юктыр әле минем. Урлашкан бармы? Бар инде, ничек урлашкан булмаса инде. Кайда? Кайда икән ул теге глобальный әйбер түгел инде ул. Менә шул ук кафега ашарга керәм, салфетка урлап чыгарган булды минемнән. Мәктәп акчасыннан калма, мәсәлән. Шундай әйберләр инде, кыярдыр, бала чакта булган әйберләр инде. Глобальный әйберләр турында сүз бармы инде? Мин теге кеше әйберенә гомумән тимим дә, кызыкмыйм да, кирәкми дә, аның һәрбер әйбер өчен җавап бирәсең бар шунда. Теге бала чакта булган әйберләр буенча әйтәм, теге урлашмаган дип тоже әйтеп булмый бит. Тормышта булган бит инде хәлләр тоже. Менә сез беләсезме, мин бит Рифат Зарипов дип берәрсен икән бармы? Менә әлбәттә юхи хезмәткәрләр туктатса инде, Юхи хезмәткәрләре туктатса, алар күбесе таныйлар, татарлар булса, башкортлар булса, алар белән яхшы мөгамәләдә, танымаганнары туктаттыр. Берсенә дә белдермичә елаган бар. Бар инде, бар. Елаган да бар, көлгән да бар, белдертеп тә, белдертмичә дә. Фанатлар ашуны китерәме? Инстаграмда инде бу хейтерлар. Юк, хейтерлар бит инде фанат түгел алар уже. Теләсә инде комментарийлар язып менә. Юк, миндә әлхәмдүлилләh дип әйтәм, миндә андый ул хәтлектәге язучылар юк. Минем тамашачылар, минем подписчиклар алар иң итәгатьләре, иң тәртипләре дип уйлыйм мин беләм һәм ышанам шулай икәннәренә. Теге андай 300 мең кеше арасында бер нәрсә тискәре комментарий язалар икән, аның 100-се әйбәт язган, ник аның тискәресен күрергә кирәк. Яхшысын күрәм мин аның, язсалар да, яхшы якны, позитив якны күрергә тырышам. Менә концертлардан соң мәсәлән киләләр бит әйме автограф сорап, үй торалар, менә алар ашу китермиме? Юк, ничек ашу китермей, берсе дә алай ашуны китермей, чөнки ул бит минем тамашачы, ул бит миңа билет алып килгән, минем белән аралашкан, минем җырларны ярата, минем үземнең тотышны, гомумән минем иҗатка гашыйк кешегә мин ничек ашу килергә мөмкин? Менә рәхмәт, менә Бу башка сыймаслык хәл. Ничек? Фанатлар белән очрашулар. Фанатлар белән очрашуны берничә ел элек эшләгәнек була Чаллыда, Казанда эшләгән идек, бер фан группаны алып менә кызыбыз бар иде. фан нисе очрашу бараны. Менә безнең хәзер фан очрашулар шушында бит инде, Инстаграмда. Я, менә подъезд турында яхшы сорау бирдек. Бала чакта инде студент чакта нишлисең дә. Бик риск. Шунда керәсең бит инде. Син илмек үзеңне сөйлисең. Юк, сен сөйләмә тор әле. Кайсы подъезд икәнен дә әйт. Мәлумин бу сорауны. Монда кызларым белән миндә, Валидәдә. Иптәшләр, Рифат Зарипов бездә кунакта. Менә безнең төшермәгән рекламага продукцияга рекламасын. Юк, беренчедән юк, үзем тикшермәгән әйбергә мин аны бар дип әйттем. Чөнки мин белмим бармы юк микән дә. Шул ук юк әйберләр менә допустим кирип мин Макдональдска реклама. Менә мин шулай алдым ди. Ул бит алдым алыгыз дигәннән генә түгел. Мин алганны күреп кемдер менә шул ук фанатлар кара бу шунда кирип ашаган икән, баласына да шуны алган. Без дә шуны алып карыйк әле дигән әйбер булырга мөмкин. Менә бу уже автоматик реклама барырга мөмкин. Башка әйбергә тискәресенә кирәгенә кирәкмәсенә. Бу мин әйткән әйбер инде ул мин үзем гомумән Инстаграмда гына турып тормышта да реклама белән шөгыльләнергә яратмыйм. Бик күп язалар. Акча бирәбез, тегесен түлибез, монысын әйтәбез, путевкалар бирәбез, анда зур сумма акча бирәләр. Мин отказаться итәм алай биргән. Миндә шуннан да бик күп артистлар хәзер бит төрле оешмаларда реклама эшләре. Кеше бу барбер халык аңа язылган, аның иҗатын күзәтер өчен. Реклама. Без бит инде ни өчен менә телевизорда карап торганда реклама чыкса, сразу я бүтән каналга күчерәбез, яшереп китәбез. Ул бит инде реклама күрәсең килсә, кеше үзе күрәсе килсә, ул шунда бара. Әгәр шын кирәкле әйбер икән, ул рекламага мохтаҗ түгел уже.
Ansı da var. Ansı da var. Koy vaqtda şundan da mene bik kaderli mene real şunda baytam. Koy vaqtda şundi kitireler dostlar tanışlardan ilip birisine barasın temney bir aşıysın. Qora bu kalbasa ne di? Qora mene şun nastoящий yasalgan kalbasalar. Qora ittengне turatan şundi temni. İşinden de şunu dostlar bire, ya tanışlar bire, ya başka kişiler bire. Ana nişeginde şun realni 100% eybet bulgan eyberini özün yaratgan eyberini o reklama için tügül. Mene şunda şundi eyber var. Dostlar, burçu şunu kilip alağız da mümkünçeliğiniz bolsa tege. Bu reklamı tügül. Bu şun kumuldan aytilgan eyberler. Bu tege kişi kişinin özünün fantaziyası. Reklam yasayım tegele eybetem, olay eybetem. Ansur özü olayım. Men bilem özümün nindi maksat bilen işleganimni. İpteşler Rifat Zaripov bizning studiyamizda qonaqda birinchi ikkinchi kunni Yoshlar saroyida Ufamizda shaxsan konsertlari kutiladi Rifatning. Kelasi oydan endi Rifat biletlari sotuvda bormi? Бар, biletler satuda бар. Rahim edip kassadan kelip alalar. Ufada da var, başka rayonlarda da var, Barsinda da var. Bizning bor kassalar nashrlar bitsa tomosha.ru saytida ishsiz sotib ola olasiz. Anda endi narsa deb aytaman, mayli sxema bormi? O'rinlar sxemasi bor. Бар. Bilet satıp alıp gelişige kırı вообще buшлay. Ayye dostlar, o'rinini saylab bular hokimda saylab bular. Барсында saylab bola. Ayye. İpteşler eliga biz Rifatdan şarkılarının birisini dinleyip hani pozibet keldi savuşak degan. Men o'zimda da o'sha bo'lsa. Bulat Sharipov yozib bilayotgan. Kimga olamiz? Biz minnatdormiz konsertga chaqirib bilamiz. Ayye. Onlardan manfaatlarini jildansın. İpteşler video bizden to'xtadi. Sağ ol, rahmat. Hoppa. Mana уже 500 tomosha. Mana уже bir zal bitti уже 500. Давай bir-birimizni ulaymizni. Rahmatdan yozib aytadi, rahmat. Только Nijni o'rta kelmaysizmi? Alloh tilasa kelamiz. Yo'llar tushsa, inshaalloh. Rifat Ro'shab. Rahmat, bizga rahmat sizga. Mana sizdan da umuman bir kunda yashagan aybirlar yo'q. Nishik bor shoy turmushda da, sahnada da. Shunda yo'qmi? Siz rahmat. Hukmara umuman Tatariston Alloh tilasa kuz oyidan boshlanadi endi rayonlarni sentyabrdan boshlab jibaramiz. Biz hozir buni fevral Boshqirdiston, ondan Qozonga qaytib kelamiz. Qozon inshaalloh mart aprel oyida shulay Boshqirdiston bizning yurilmagan 2 yildan ortiq yurilmagan Boshqirdiston rayonlarimiz bek ko'p behisob. Shitlar, Sibirlar yurilmagan, boshqa tuberlarda bo'lmagan. Tatariston bek ko'p yozasiz, rahmat, chaqirasiz. Nishlab bizga kelmaysiz deb ukalab yozuvchilaringiz da bor. Endi shiqib ketding, unutding endi. Biz unutmadim, janob birigizni unutmadim, bir rayonni unutmadim, bir ovulni unutmadim. Qo'y vaqtda opalar yozib jibaralar. "Mana ovuldan shiqib ketdingiz-da, ovullarni unutdingiz." Unutmadik. Mümkinchilik bo'luvi bilan boshqa yerlardan da kutalar, boshqa yerlarda da uchrashuv kutalar. Shunga ko'ra Barsinda da bo'lasi kelar. Bir tomoshachini navmizlantirib, o'pkalatib qoldirasim kelmaydi. Eng muhimi esenlik bo'lsin, salomatlik bo'lsin, uchrashib turing, ko'rishib turing konsertlarda. Eng muhimi kayflar ibat bo'lsin. Mana o'ramda bugun begrak rahat, quyosh Ufada, Qozonda da shulaydir. Jili quyosh qori boshlagach, o'sha butunlay rahat emas. Yashisi kelar, biyisi kelar, shirisi kelar. Конечно, Orenburg Alloh bilsa 21-aprelda bo'lamiz. Orshaga kelmaysizmi? Javob bering. Orsha Alloh bilsa sentyabrda, oktyabrda bo'ladi Alloh bilsa, kuz oyida. Jirlarim bek yaratib turib, shunday ixlos bo'lib qolsa. Rahmat. O'rtam endi. Yo'q. Aylanishda. Mening suv bor bu. Mana suvni ichib jibersam. Нормально было, Алла bilsa. Siz jurni oqirtib qo'ygan edim. Rahmat. Когда в Москва? Moskva Alloh bersa, Alloh ursa, oktyabr Alloh bersa. Bismillah. Sabı şağıma qazibet kale sabı şağıma. Moskvadan selam, Moskvalarga da selam. Benim tesadüfen de Moskvadan selam deyip. Kim? Benim opamdır öyle. Sizin opağız ya. Bana. Bize Rifat, qo'z, bepkali,
Sağ işler diye композиция yaptılar. Ие, рахмат. Менә дигән супер. Бик зур рахмат сезгә. Рифатның барлык кызлары да шәп. Моңлары да шәп, дәтләре дә кушылып җырлыйсы киләме? Рифат, безнең уеныбызга вакыт килеп җитте. Тагын уйныйбыз. Иә. Тагын тутырып утырам инде алайса. Синең концертына дуслар барасыз китсәк, шулкатыгыз безгә менә 885 бер безнең уйларыбыз сәт мәсе. Димәк, мин хәзер Рифат синең наушникларны сүндереп куям. Инде син әйткән, мин әйткән сүзләрне тыңлаучыга син ишетмисең. Аннан соң тыңлаучы белән синең фикерләрең дәнгә килсә, бер-ике сүз булса да дәнгә килсә, димәк, тыңлаучы җиңүче була. Ага. Аңламадым, ну приятно. Мені де сүндіресің мені. Мен шығып тұрайын міне? Юк, син анда. Мен сізді ешкім міне. Сіздер аңлашылды. Аллаға тапсырдық. В общем, қазір бір шалтыратайын. Иә. Аңа Эльмир айта, мәселен, 5 сөз. Қыш дейді, оны айта, например, қуарды еме, и так далее. Тегісі жауап айтайын. Иә. Аннары сіздің қабызада шұлық сөздеріні сізге береді. Біздің біраз Туры келсе фикірлер. И теге кішіге билет болады. Иә, сол кішіге билет болады. Яра, туры келмесе де берейін. Біздің наши. Юдинда болмаймыз сіздің концерттар. Юдинда болып кеттік. Кәне бет әлі декабр айында яңа ел алдынан болды. Рахмет. Юдиндар давай. Келегіз Қазанға, Уникста. Қазан концертларында көрішік. 29 марттан 3 апрелде хәтлік Уникста болады Алла берсе Қазанда. Xayrli kunlar. Опасқа қашан келесіз сіздің? Рахмет сізге. Опасқа да, Сабаға да, ғөммен Татарстанның барлық районлары бойлап, біз Алла тілесе келеміз күз айларында. Күз айында шыршабыз, иншалла. Менде номерға шалтыратырға. 8-905 8-905 308 308 79 79 79. 79. Ну, біреу шалтыратты уже. Мені біреу шалтыратты. Қайда менің әлемі шуларын сөйлеп отыра. Мына ол. Сенсіз, қайырлы күндер. Иә. Яқшы кайфлар тілеймін сізге. Теге қызғаныш. Ай, бір нәрсе жазыңдар, білмеймін. Оқымай әлі кіші қызғаныш. Теге қызғаныш видео. Рифат. Все mu? Biz oyunumuza başladık. Ülkede Resine Hanım koydan Kuşnarin Karayımı. Koha, hayırlı günler. Resine Hanım etti. Sizleşmiştiriz yarayı mı? Hazır Rifat kayın temellisi sizge etken sözlerini. Rifat birinci söz buldu. Suğan. Aşı. Aşı. Derseliydi Resine Hanım. Sarımsak. Tuğan. Dost. Kardeş idi. Kardeş. Kardeş idi. Buran. Buran. Jil. Jil. Ne sulaydı biz neresine varım değil. Mana evet. Aha. Mügüz. Mügüz. İlk birinci başla kelgen sözünü şut etmedim. Mügüz. Kuyruk. Kuyruk. Resine Hanım siz neresi beydiniz? Kuyruk dedi. İlk kez sözünüz değil. Münevi. Münevi. Aferin alkışlı Resine Hanım. İkisi Allah bilsin, bizetinle koyuş. Ufa konsertine tileysiken, Ufa konsertine 3 Mart'ta biz bulabız Kuşnaringa'da kele alasız. Mine Kuşnaringa'da varasız mı? 3 Mart günü mine Kuşnaringa'da buladı. Sizge olmayı Bizetinle kütüp kalabız sizni. Bek zor rahmet. Ayye, Mart'ta 3 Mart'ta 22 yıl. Міне, меңа болғаным ол, әлі нұсышады. Салауат абайның, нешік деп айтайын, Салауат абай үйретті бейтін, көбай бірге сіз не бейді? Әйе. Ауыр еді ме? Қызық еді ме? Нешік рәйді? Салауат абай білән ауыр дейсен, ауырдыр енді рәхат етіп қарасаң. Шынки мен Салауат абайын тыңлап өстім, аның білән фанаты десек те бұла, кумир енді ол менің. Бірді ауыр болмады, рәхат болды, меңа дұрыс юнәліш аңларға, сәхнәдә тұтарға, сәхнәдә эшләргә тәҗрибә топлар өчен бик әйбәт, бик яхшы урын булды. Авырлыгын белмим, шушы авырлыгы белән менә әлхәмдүлилләh җиңеллеге килде бит. Ничек килеп эләктегез соң Салават абайның кулына?
Қолына оғылатпадым. Оқырға келдім мен Мәдениет һәм сәнгать университетінде Казанда эстрада бөлігіне, Салават абайны жетекли, шунда оқып, шунда білім алғаннан соң, менің интервьюларда сөйләгән бар, әйткән бар инде. Аннан Салават абай үз төркемен алды эшләргә, шунда эшләп, йөреп, аннан үзебезгә менә шушы концертлар белән чыгып киттек. Ничек кулына килеп эләктем, кулына менә шушы Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән, рәхмәте белән килеп эләккәнбездер инде. Менә бәләкәй чакта, яшь чакта дип әйтим инде, ничегрәк сез җырны ярата башладыгыз? Җырны Ничә яшьтә җырлый башладыгыз? Минем тел бик иртә ачылган, 2 яшь ярымда. 2 яшьтә ачылган бугай инде. Минем 3 яшьтә теге җырлаган кассеталар, видеолар, теге аудио кассеталар бар инде. Бала чакта әти минем гармунда уйный, баянда уйный, җырлый. Бала чактан кергән, күчкән, барсы да теге миңа барсы да якын әйберләр инде алар. Бала чактан ук берле, үземне хәтерли башлаганнан берле җырлыйм инде мин. Урамда да җырлап йөрим, мәктәпкә баргач та җырлап утыра идем, мәктәптән кайтканда да, барганда да гел җырга чумган, гел шунда. Аңлашылды, берәр нинди түгәрәкләргә йөргәнсез? Бер нинди түгәрәкләргә дә йөрмәдем, эч пошмакларга да йөрмәдем. Валя апага бик зур рәхмәт, Алла рәхмәтләре булсын, шулай булсын, амин. Мин Халил, бик зур рәхмәт. Спортсмен ук түгел, конечно, да. Но просто ашамаска кирәк. Ашарга вакытыгыз юктыр сезнең. Вакыты да бар. Онытам ашарга. Шакыру билетларын алыш өчен кассага кирәк. Кассага барсына барайым. Сезнең белән рәхәт. Мин ишекне бикләп куяр. Юк. Рәхмәт. Алла бирсә, барыгызны, барлык тамашачыларны, барлык уфалыларны, уфасызларны, барыгызны да шуннан да 1-2 март көнне Яшьләр мәдәният сараенда күрешәбез, очрашабыз. Җылы энергетика, рәхәтләнеп, аралашып, җырлашып, көлешеп, сөйләшеп, биеп, уйнап, көлеп, матур иттереп уздырыбыз бу кичәне. Очрашу насыйп булсын, иң мөһиме сәламәт булыйк. Сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, очрашып торыйк, җырлашып торыйк, матур иттереп яшәйк, шулай күңелләребездән, йөрәкләребездән, шушында яз нурлары, яз кояшы, яз җылысы китмәсен. Һәр даим сезгә дә уңышлар, Роксана радиосы чәчәк атсын, матур җырлар белән, матур тамашалар белән, тамашачыларыбызны, милләтебезне сөендереп, шатландырып, куандырып яшәргә насыйп булсын. Җомга көннәре мөбарәк булсын. Амин, шулай булсын. Тиз генә рәвештә кереп алырга кирәк, дуслар. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакырганыгызга булганыгызга. Сәламәт һәм гомер тынычлыгы, дөнья һәм гаилә тынычлыгы. Амин, рәхмәт, амин, амин, амин. Мама тетеп китте, бик тиз узып китте, әйме сезнең белән. Минем гомердә беренче скоростной интервью булды. Шулай? Да, алхамдулилlah. Бик зур рәхмәт. Вот что значит вы профессионалы. Ой, все профессиональный комментарий даже. Бик зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә минем подписчикларым карап утырганга шулай җиңел булды ла. Әмма подписчикларым. Шуннан да бик зур рәхмәт. Эшләр шуны насыйп булсын. Исән сау булыйк. Безнең белән бергә булганыч барыгызга бик зур рәхмәт. Сез супер. Рәхмәт бик зур. Пока-пока-пока. Барчагызга да.